TMTV. Сәлем. Нихаят бір атна сезілмей узып та кетті. Демек, татар эстрадасының ең популяр жырлары һәм жырчылары тупланган музыкаль биеклек хит парадының башланыр вакыты килеп җитте. Кемнең ничәнче баскычта урнашуын мин, Рамиш Шарафиев, сезгә җиткерәмен. Ул арада хит парадыбыз жырчылары белән блогерлар турында сөйләшербез. Кем нинди блог алып барыр иде, үзләре нинди блогерлар карыйлар? Бу сорауларга җавапны без алдагы 1 сәгатьтә беләчәкбез. Киттек. Китәм димә дип, үзгәрәнүче Гүзәл Әхмәдиева ни кызганыч бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Китәм димә, әйтмә китәм диеп, синсез яшәү мөмкин түгел бит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Музыкаль биеклек татар эстрадасының сез яраткан җырларын туплавын дәвам итә. Бүгенге премьераны каршы алыйк. Üzülüp sayray, sağanıma sağışma jırınada. Yaktı nurlar, mыңнар bulup qalada. Мәхәббәтнең izləri жанарына. Jır bulup, man bulup, ufuklarga uçsun hislerim. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юата, барыр юлларымны яктырта. Йөрәктәге моңлы хәтирә. Рәхмәт диеп алга тама бара. Хәтирәләр беркеп алган чакта, моңсуланмыйм бары тик елмаям. Җыр булып, ман булып, офыкларга очсын хисләрем. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта
Yürektегі мұңлы хатире. Жиллеріңе таралыды, яңа таңнар, яңа бәхет келер. Тик қайшақта жүрекні ізгәли, қайта баздай шул маңлы хатире. Жыр болып, мұң болып, ұфықларға ұшсын хислерім, жылы яңғыр болып яусын жиреге. Сағышта юада барыр yollarımны яқтырта, Yürektегі мұңлы хатире. Yürektегі шул мұңлы хатире. Музыкаль бейіклік хит парадының Гузалия Хаким дуэті білән ашып жіберәбіз. Гузалияның яратқан блогері танылған актриса Ирина Горбачева. Автор башқарушы аны күңелле видеолары үшін бик нык ярата. Хаким исә бөтенләй моның белән кызыксынмый. Бер кем артыннан да күзәтми. Менә үзе блогер булса, табигатьнең матурлыгын күрсәтер иде. Җырчы табигать фотоларын яратуын җиткерде. Әйтер сүзем калган җыры белән Гузалия белән Хаким бүген 9-нчы баскычта. Гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен, сине көтеп, үксеп елап, юешләнгән мамык мендәрен. Сизәсеңме, синсез йөрәгемнең дәрләп түгел, баскып януын, бәрәхәтен күрми бу дөньяда, бу тормышта. Синсез калыннан безнең ара, пулсызыма гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Безнең ара, пулсызыма гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, кайдасың хәзер, мин кайда. Ишетәсеңме тавышымны минем, өмөтемне өзмим көтәрмен. Синең күзләреңә генә карап, әйтер сүзе калган йөрәкнең. Безнең
Болгар кызлары триосыннан менә дигән блогерлар чыгар иде. Мисал өчен, алар кызларга кызыклы мода, дөрес туклану, макияж серләре кебек темаларны күтәрә алалар. Әле моңа степ ничек егетне каратырга дигән сорау күтәреп чыксалар да, язылучылар саны бик күп булыр иде. Кызлар, киңәшемне язып алыгыз. Ә без ул арада сезнең лейтенант клибын карап үтик. Лейтенант пейдә була, туктарга дип әмер биреп бер кулын уңга суза. Минем кузгалып китүне күзләп торамы чаттан, көндә сырый таныклыкны белсә дә аны ядан. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ашуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ашуны кузгатасың. Бүгінде лейтенант егет, иртә таңнан торгансың, әле инде чынлап торып, миңа гашык булгансың. Минем кузгалып китүне күзәп торамы чаттан, көндә сырый таныклыкны белсә дә аны ядан. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ашуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ашуны кузгатасың, на-на-на-на. Музыкаль биекликнең 7нче баскычында Рамил Шарапов. Бу арада аны барыбыз да Татарстанның ат казанган балыкчысы итеп танып алдык. Рамил көне-төне балык тотып, фото-видеолар кертеп торды. Миңа калса, бу Шарапов өчен менә дигән тема. Әле татар эстрадасында балыкчылык турында сөйләүче юк иде. Хәер, балык тотырга яратуын җырчы инде күптәннән белдергән иде. Кил утыр яныма клибында да ул кармаксыз гына балык тотачак. Карап үтик.
бараттың, үзіліп яраттым, хәзір кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйіп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйіп кара әле бер тагыны да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирше бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Сөйеп кара әле бер тагыны да. Сөйеп кара әле бер тагыны да. Алсу Азат Фазлыевлар дуэты хит парадыбызның 6-нчы баскычында. Җырлы гаилә блогерлар белән кызыксынмый, ләкин үзләренә кызыклы дип тапкан аккаунтларга язылалар икән. Һәм күп кенә файдалы киңәшләргә юлыккан Алсу әлеге хезмәтнең тиешлечә бәяләнүен һәм алга таба да җәйләвен тели. Азат исә кушылып тормыш иптәшенең сүзләрен хуплап кына бара. Мин исә Фазлыевларга кушылам һәм аларның шаян клипларын карап үтәргә киңәш итәм. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә? Işam senin yanına, yanına. Şilide, buranda dimin, bilese de tutmuyor yollarında. Yürek, yürek dolan, Işam senin yanlarına. Şilide, buranda dimin, bilese de tutmuyor yollarında. Yürek, yürek dolan, Işam senin yanlarına.
Alo әнем. Hazır қайтабыз әнем. Илліге иллі. Қоя тілейсің. Шunda алып барам. Мен сені жанашым елмайып қаршыларымын, яғымлы қарашларым иркәләр. Яратқан йөрәкләр шиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит олы киртәләр. Җилдә, боранда мин, берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Җилдә, боранда мин, берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Сағыну мұңына төсіп нешік болса да, беріп кетіп алығыз ярыларыны. Желіде, буранда деймін, бір нәрсе де тұтымы юларымда. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Җилдә, буранда мин, бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Синең янарыңа. Музыкаль биеклеге безнең нәг ортасында 5-нче баскычта Рифат Залипов. Җырчы Instagram белән әллә ни дус түгел. Фото-видеолар кертү белән артык шөгыльләнми, ләкин буш вакыты булса, башкаларның аккаунтларын карап, актарынып утырырга ярата. Кызыклы видеолар карап, онытылып алам ди ул. Миңа калса, Рифат Залиповка блогер була калса, диета темасы туры килер иде. Рифат, уйлап кара әле. Язучыларың да икеләтә артыр иде. Яратасыңмы дейсің сен сөзіме тұрып барып, әмін юри шу сұрауны әйтірем қабат. Яратасыңмы дейсің сен сөзіме тұрып барып, әмін юри шу сұрауны әйтірем қабат. Яратасыңмы дейсің сен жауабын биді білесің, әйтмәсәм дә бір жауапны көзләрімнен көрәсің. Яратасыңмы дейсің сен жауабын биді білесің, әйтмәсәм дә бір жауапны көзләрімнен көрәсің. Күрмисің, что ли? Менә бит синең любовь. Люби? Яратасыңмы дейсің сен күзләрің жауап күтә, минем күздән сөю ташый, күзләр бәхеттән килә. Яратасыңмы дейсің сен күзләрің жауап күтә, минем күздән сөю ташый, күзләр бәхеттән килә. Күңелемнең түренә язылган синең исем, ә син һаман күзгә барап яратасыңмы дейсің. Күңелемнең түренә язылган синең исем, ә син һаман күзгә барап яратасыңмы дейсің.
Яратасың мы дейсің сені көзіме тұрып қарап Әмені өреш ұл сұрауны әйттірем қабат Яратасың мы дейсің сені көзіме тұрып қарап Әмені өреш ұл сұрауны әйттірем қабат Яратасың мы дейсің сені жауабын біте білесің Әйтмәсем де мен жауапны көзлерімнен көресің Яратасың мы дейсің сені жауабын біте білесің Әйтмәсем де мен жауапны көзлерімнен көресің Көңілімнің түріне yazılған сенің кейсем Сені қаман көзге қарап Яратасың мы дейсің Көңілімнің түріне yazılған сенің кейсем Сені қаман көзге қарап Яратасың мы дейсің Сені қаман көзге қарап Яратасың мы дейсің Лия Шамсинаның үз влогы бар. Жыршы инде аны күптән алып бара. Яшь башкаручы хәтта башка Россия күләмендәге блогерлар белән тыгыз элемтәдә тора. Лия менә күптән түгел генә урнаштырылган видеосын карап үтәргә киңәш итә. Татар эстрадасына пародия дип атала икән ул. Интернет киңлегендә Лияның иҗатын эзли торыгыз. Әлегә клибына күчик. Ул бүген 4нче урында. I wanna be mad. Do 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 do. Bik yaşıp geliysin Babasın getirilü sebepler Nefretli korap üzekne özesin Bitin bulup değeri yeşiler Rencidir yediyen uyum yok da Başka şerlekin koymuşsun Yüreğimde şişme gebe kurup Durgan kislerimle duymuşsun Yüreğimden döp döp iterim Dipkelerin iyiye sezimiysin Yuvadasın işte kilimi bir Esinularımda Yüreğimden düp düp iterim Tipkilerin iyiye sezimiysin Yuvatasın işte kilimi bir Esinularımla bölümiysin Нишек әйтергә дә сүз тапмыйм Ялгыз калдырырга ашыкмашык Күңел ишекләрен мин япмыйм Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың кичтә килми бир Әсенуарымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Юлдасың кичтә килми бир Әсенуарымны белмисең Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Югалтырга һич тә теләмим бит Тормышыма кабат кере инде Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әсенуарымны белмисең Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп Типкәләрең нигә сизмисең Югалтасың һич тә килми бит Әсенуарымны белмисең Югалтасың һич тә килми бит Әсенуарымны белмисең Әсенуарымны белмисең Әсенуарымны белмисең
Хит парадыбызның бірінші үшлігіне де аяқ бастық. Бірі де Диана Тажиддинова. Жыршы блогерлық білән шығылләнсә, аш-су яки машиналар темасын сайлауын білдірді. Диана әлеге тематикаға бәйлі бар білгәні белән уртаклашырга әзер. Аның фикеренчә, блогер һөнәре бик кызыклы. Үзе ул яратып Наталья Краснова аккаунтын күзәтеп бара. Ә без исә ялгыз да түгел, парлы да түгел клибын карап үтик. Бәргенә позициясына төшеп, Иркә бүген 2нче урынны яулый. Җырчы күп кенә блогерларны карап бара. Дөрес туклану, балаларга бәйле темалар, образ һәм стильләр турында. Ләкин үзе бу эшкә тотынмаячагын белдереп үтте. Посттар язу, видеолар төшерү күп вакыт ала. Ә минем буш вакытым бик аз ди ул. Икебезгә бер дип җырлаучы Иркәбез сезнең экраннарда. Sayın, eytip duyalımıyım, eyteselerim, kille yanadan, elde yarı, kungeli gözleri, berbere besne, kürmi kalmadan, ikimizge ben.
görgenşi min eli birde yaşamaganda sığmazdı yıllar ikimizge bir yana udamız ikimizge bir uzar yolumuz manzı baxtlar bizdegilerdir ikimizge bir yana udamız ikimizge bir uzar yolumuz manzı baxtlar bizdegilerdir ikimizge bir Küslerden küsne kilmi alası Geli karab kına kille tarası Faya varsam da nurun sebüşe Singine bit ol kümlem kıyaşı İkimizge bir yana udamız İkimizge bir uzar yolumuz Mandı baxtlar bizdegilerdir İkimizge bir yana udamız İkimizge bir uzar yolumuz Mandı baxtlar bizdegilerdir İkimizge bir Leysan Ghimayeva Tatar estradası jırçılarının kubesін blogger деп атауларын ышатмый. Аның фикерінше, шын блогер бір генә теманы яктырткан һәм аны тирәннән ашып бире алган кеше. Кызлары Таңсылу белән Зифага кушылып, Лейсан Кати Клэп, Саша Спилберг кебек блогерлар белән кызыксына һәм аларны күзәтеп бара икән. Әле дә син бар әле җыры белән Лейсан Гhimayeva бүген абсолют лидер. Кызыклы клипны бергәләп карыйк. Birden birim doğru yoldaşım sen Ağır
Музыкаль бейіклік хит парадына бөлінген вақыт тәмам. Сіздің білән татар эстрадасы блогерларын мен Рамил Шарафиев барладым. Барыңызға да көңіл тынычлығы, имен күннәр тілеп, сау болашам. Көрішкеншеге қадар. Чао! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.